Эфирден алқар вақты студияда Олсын Риева исәнмісіз. Бүгінгі шарылышының түп темалары. Үстеме білім беру хизметкерлері күнікмелерін арттыра. Әлмәтте уңышлы педагог мәктәбі узды. Я мастер-классларға барга келе. Вот просто вот что-то вот яңа әйбер. Ең яхшысы балаларға. Ознақай балалар бақшасында төбек әһәмиятендәге семинар практикум узды. Бу проектта эшләү дәверендә безнең балалар бакчасы инде күп кенә Татнефтьтән күп кенә ярдәм алды. Урманны саклыйк. Бүтән Россия акциясе кысаларында Рус ақташында агач утырттылар. Безнең максат яшелләндерү, урман үстерү. Октябрьдән 12-сенә кадәр Әлмәттә республикабызның 24 районыннан килгән укытучылар уңышлы педагог мәктәбендә укыды. Әфәрин педагоглар мәдәни мәгариф проекты республикабызның өстәмә белем бирү хезмәткәрләре өчен 3нче ел оештырыла. Татнефть компаниясе ярдәмендә тормышка ашырылган укуларда бу юлы 150 укытучы катнашты. Педагогия дополнительного образования Республики Татарстан. Здравствуйте! Укыту программасы бой һәм практик юнәлешле итеп төзелә. Катнашучыларга танылган профессионаллардан остаханәләр сериясе тәкъдим ителә. Делайте свой логотип, вы создаете афишу, вы делаете пригласительные родителям, пригласительные детям, учителям, пишите отчет. Я делаю презентации практически только здесь. Создаю во флабе. Бүгенге дөньяда педагог укытучы гына түгел, остаз, илһамландыручы һәм бала үсешенең аерылгысыз өлеше. Яшьләр белән эшләү буенча белгеч Диана Сергеева шулай дип саный. Ул мондый очрашулар Татарстанда балаларга өстәмә белем бирүне яңа дәрәҗәгә күтәрергә ярдәм итәр дип ышана. Мин уже киләмендә икенче тына. Теге елны беренче тына килгәнбез идек. Вот бу ел яңа кешеләр күрәселәребез килә, яңа мастер-классларга барга килә. Вот просто вот что-то вот яңа әйбер. Ел сайын без просто чыгабыз монда. Проект Татнефть компаниясенең каракүз мәдәниятне һәм сәнгатьне үстерү программасы кысаларында уза. Аның максаты республиканың өстәмә белем бирү педагогларының һөнәри осталыкларын арттыру. Катнашучылар билгеләп үткәнчә, вакыйга чыннан да профессиональ диалог һәм үсеш өчен уникаль мәйданчыкка әйләнә. Самое главное, чтобы педагоги понимали, что сегодня... Педагоглар бүген даими рәвештә яңа алымнар табарга, баланың шөгыльләре белән кызыксынырга, аның нәрсә белән яшәвен, нәрсә белән сулавын аңларга һәм иң мөһиме, педагог аның чын дустына әверелергә тиешлеген аңларга тиеш. Безнең өчен беренче чиратта шушы мөһим. Чем он живет, чем он дышит. И самое главное, чтобы, еще раз повторюсь, педагог для него становился настоящим другом. Педагоглар үзләренең осталыкларын төрле юнәлешләрдә, вокал һәм хореография сәнгатенең нечкәлекләреннән алып, укытуның заманча методикаларына һәм проект эшчәнлегенә кадәр арттыра алды. Прошлые года также было вообще все прекрасно, все интересно, познавательно, и ты напитываешься всеми этими знаниями, чтобы, естественно, в будущем это все реализовать уже в детях. Где-то получать знания, это нужно столько финансов, а здесь как бы все для тебя, и такой багаж знаний, это очень здорово, это очень обогащает. 3 көн укуда катнашкан барлык катнашучылар педагогик эшчәнлекләрендә яңа этапның башлануын символлаштырган сертификатларга ие булдылар. Ознакай шәһәренең Гнездышка 8нче балалар бакчасында Татнефть һәм балачак киләчәк белән диалог проектының үсеш перспективаларына багышланган мөһим төбәк әһәмиятендәге семинар практикум узды. Очрашуда Татарстан Республикасының Көньяк-Көнчыгыш районнарының балалар бакчалары мөдирләре катнашты. Татнефть компаниясе бу проектны Ознакай районында 2022 елның июнь айыннан башлаган. Бүген районның 9 балалар бакчасы проект белән актив эшли. Минем өчен менә бу проектта эшләү бик кызыклы. Бу балалар өчен дә бик кызык. Бу проектта эшләү дәверендә безнең балалар бакчасы инде күп кенә Татнефтьтән күп кенә ярдәм алды. Безгә 3D физкультура комплексы бирделәр. Урамда балалар уйный торган уличный конструктор дип атала инде ул. Төзелеш материаллары бирделәр һәм
ике группада безнең Бабашки дигән конструкторлар бар. Әле менә шушы көннәрдә генә шушы конструкторның картасын бирделәр һәм абрисы дип атала инде. Менә шушы конструкторларның тагын бер өлеше булган абрисы дигән анда инде кешеләр хайваннарның фигуралары булган шушындай тагын бер комплект бирделәр. Өлкән тәрбияче Рәмилә Вахитова сүзләренә караганда, барлык тәрбиячеләр дә үз эшчәнлекләрендә проект элементларын уңышлы куллана. Коллектив республика күләм бәйгеләрдә уңыш казана. Безнең бер тәрбиячебез, менә Исмәгилова Гүзәлия Тагировна, без ел тәрбиячесе 25 конкурсында катнашып, без республика күләм бәйгегә бардык һәм анда без беренче бишлеккә кердек. Без алдык менә шушы бәйгегә барганда шушы проектның бер өлешен, кечкенә таблицаларның бер өлешен алып, ул бик кызыклы гына килеп чыкты. Соңгы 3 ел эчендә әлеге проект республиканың 54 балалар бакчасын кулашлаган. Аның төп максаты бала чакны бакчаларга кайтару дип билгели проект кураторы Рәмилә Бәдретдинова. Большой успех. Бу әйтергә кирәк зур уңыш. Безнең проектның максаты бала чакны безнең балалар бакчаларына кайтару. Кызганычка каршы үзгәртеп кору чорында мәктәпкәчә белем ирексездән мәктәп форматына үрелде. Мәсәлән, мин үземнең бала чагым буенча анализлыйм. Мин күп уйнадым. Без мөгаен бала үзе яңага барып җитсен һәм моңа үзенең дусларын җәлеп итсен өчен күбрәк шөгыльләнәбездер. Мы прививаем желание у детей к познанию. Нәтиҗәле очрашуда республиканың 7 районыннан балалар бакчалары мөдирләре катнашты. Алар алдында проектның кураторлары чыгыш ясады. Барлык катнашучылар да әкият остаханәсе дип исемләнгән практик шөгыльләрне үтәде. Җанлы фикер алышу барышында белем бирү инициативаларын яңа дәрәҗәгә чыгарырга мөмкинлек бирә торган стратегик юнәлешләр билгеләнде. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Ознакайда яшәүче тыл һәм хезмәт ветераны Зинаида Васильева 95 яшьлек юбилейын билгеләп үтте. Хөрмәтләү чарасында район җитәкчелеге, якыннары һәм дуслары катнашты. Зинаида Александровнага бала чагында сугышның авыр еллары туры килгән. Ул колхозда эшләгән, Горький өлкәсендә торф чыгарган, урман кискән. 1952 елда ул Демьян Тимиряевка кияүгә чыгып, гаилә корган, 3 бала тәрбияләп, төзелештә һәм көнкүреш хезмәте комбинатында эшләгән. Сен бит инде теге канау казып жүрдең бит инде башта монда эшкә килгәч бит инде әйтеп белән әйме? Бараклар юк вакытта думнар юк, баракка урнашканнар да инде менә нарсын стройкада эшләделәр инде, әти каменщик булып, әни инде менә улар. Сарап өчен канаулар казыганнар, менә шушы йортларга менә алар фундамент казыганнар, кул белән. Район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шәмсетдинов юбилярны республика һәм район җитәкчеләренең рәхмәт хаты белән тәбрикләде һәм мактау билгесе итеп иңенә шәл япты. Шуңа исән сау булыгыз, ширләмәгез, ул ширләрен вактыяклар булыр, ул үтә торган ширләр булсын, үз аягызда булып, үз акылыгызда булсагыз, менә самый главный шул инде. Юбиляр хөрмәтенә изге теләкләр, рәхмәт сүзләре күп яңгырады. Шын күңелдән котлыйм. Сезнең кебек менә шушылай матур гомер итеп, шушы матур яшьләренә җиткән ветераннарыбызның барлыгына, булганына сөенеп, шатланып йөрибез инде без. Бүген 95 яшен тутырганда әле дә актив тормыш алып бара, бакчада эшли, йорт эшләрен башкара. Ул 4 онык һәм 9 оныкчыкның сөекле әбисе дә. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Быел Әлмәт районында безнең ишегалды программасы буенча 51 ишегалды төзекләндерелгән. Нәтиҗәдә 73 йортта яшәүчеләрдә уңайлы һәм матур территория барлыкка килә. Белгечләр 77 мең квадрат метрдан артык асфальт өслекне яңарта, 590 яңа яктырткыч һәм 660тан артык кече архитектура формасы урнаштыра. Төзекләндерү халабызда яшәүче 15 меңгә якын кешегә кагыла. Әмма шәһәр халкының барысы да үзгәрешләрдән канәгать калмаган. Ремонт озак көтелгән булса да, кайберәүләрдә сораулар һәм тәнкыйть уята. Сократили, до невозможности сократили. Столбики убрали. Где они? Куда вешать белье?
Надежда Витушкина 20 елдан артык Вәлиев урамындагы 12-нче йортта яши. Яңа балалар мәйданчыгы, яктыртылган ишек алды, ял итү зоналары һәм аралашу өчен куркынычсыз урыннар. Ишек алдыбыз нык үзгәрде ди. Бирдә яшәүчеләргә элек машина юлыннан йөрүгә туры килгәнен искә төшерә. Шуңа да карамастан җирне җиткереп эшләмәделәр. Җитешсезлекләр калды дип ассызыклый. Әлегә беренче подъездның керү өлешендә култыксалар ясамаганнар, кер баулары юк һәм кайчандыр халык үзләре ясаган тузан чыгару җайланмасында каядыр алып куйганнар. У меня вот сын инвалид, я часто стираю. Минем улым инвалид, мин шуңа еш керләр юам. Аларны кая эләргә белмим. Бүтән кешедә дә зур балконнар юк бит. Без инде төрле инстанцияләргә мөрәҗәгать иттек. Аннары элек монда тузанны кага торган махсус җайланма да бар иде. Аны да алып киткәннәр. Уңайлы итеп наратлар арасында тора иде югыйсә. Сушить. Ну, поняли, одеяло, паласы вытряхивать. Ну, убрали. Чехов урамы 4 һәм Чернышевский урамы 30 адреслары буенча ишек алдыда төзекләндерелгән. Монда асфальт яңартыла, эскәмияләр һәм шүпшәр савытлары өчен мәйданчыклары булган уңайлы тротуарлар ясала. Шулай ук заманча яктырткычлар урнаштырыла. Балалар мәйданчыгы заманча уен комплекслары белән җиһазландырыла. Шулай ук биредә программа буенча каты коммуналь калдыклар өчен мәйданчык төзекләндерелә. Йомгаклау этабында кара җир кертелә һәм без инде беренче үсентеләрнең утыртылган икәнен дә күрәбез. Проектны гамәлгә ашыруга шактый күп ресурслар юнәлдерелде ди Белоглазово урамындагы 50-нче йортта яшәүчеләр. Әмма ишек алдында уңайлы мөхит булдырганнан соң алар югалып кала. Ни шатланырга, ни еларга белмибез диләр. Машина кую урыны зурайса да, иң зур проблема балалар мәйданчыгы хәл ителми. Керләрне эләргә җайланма да әле урнаштырылмаган. Керләргә урын юк. Менә шул ошамый. Монда забор бар иде, ватып алганнар. Балалар уенчыклары да аз. Сезнең ишек алдында балалар күпме? Күп. Күп. Программа ярдәмендә халыкның көндәлек ялы өчен сыйфатлы, төзекләндерелгән һәм эстетик мөхит барлыкка килә дип санаучылар да бар. Мисал өчен Фәйрүзә Петухова. Ул медицина хезмәткәре. Еш кына ишек аллары буйлап йөри һәм барлык үзгәрешләрне күрә. Очень хорошо, что вот эта программа есть. Мин бик шат бу программа булганга. Күзгә күренеп үзгәрә ишек аллары. Без балалар бакчасыннан соң һәрвакыт балалар мәйданчыгына уйнарга барабыз. Бу бик кызык, мөһим һәм безнең заманда бик кирәк дип саныйм. Я считаю, что очень это интересно, нужно в наше время. Халык аларның мөрәҗәгатьләре игътибарсыз калмас дип өметләнә. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Эшләр башланыр алдыннан яшәүчеләр белән ким дигәндә 3 очрашу уздырыла. Бу барлык якларның мәнфәгатьләрен исәпкә алырга мөмкинлек бирә. Белгечләр төзекләндерүнең беренче схемаларын тәкъдим итә. Программаның планнары һәм мөмкинлекләре турында сөйли. Ә халык проектны алга таба эшләгәндә исәпкә алыначак үз теләкләрен һәм тәкъдимнәрен әйтә. Шуңа күрә белгечләр халыкка бу очрашуларда актив катнашырга киңәш итә. Әлбәттә, 2026 елда программа буенча төзекләндереләчәк ишек алларында яшәүчеләр белән очрашулар инде башланды. 11 октябрьдә Татарстанда урманны саклыйк бөтен Россия акциясе кысаларында агач утырту оештырылды. Урман байлыкларын торгызуга һәм арттыруга юнәлдерелгән чаралар иртәнге сәгать 9-да бөтен республика буенча 140 мәйданчыкта башланып китте. Шул исәптән Рус Акташы авылы янында да кырыш агач үсентеләре утыртуны без дә күреп кайттык. Наша задача сегодня посадить качественно, не спеша эти 4000 штук. В первую очередь, ребята, качество нужно. Белгечләрдән кереш инструктаж үткәннән соң катнашучылар эшкә тотынды. Бөтен районнан җыелган волонтерлар алдында 1 гектар мәйданда 4000-гә якын 2 еллык кырыш агач үсентесе утырту бурычы. Белгечләр аңлатуы буенча бу агач чираклы сайланмаган. Ул төбәктә урман хасил итүче төп тукымнарның берсе булып тора һәм озак яшәү белән аерыла. Әлеге үсентеләргә урын махсус биредә сайланган, чөнки күргәнегезчә безнең артта нарат агачлары, янгын чыккан очракта үсентеләр үсеп җиткәч, ал агачлар янгынны киметәчәк һәм наратларны саклап калачак дип белгечләр. Утырту материаллары Миңлебай питомнигында үстерелгән. Бу аның төбәкнең климат шартларына җайлашуын гарантиялый һәм урман хуҗалыгында йомык цикл үсешенә ярдәм итә. Безнең максат яшелләндерү, урман үстерү, табигатькә сакчыл мөнәсәбәт. Шуңа өйрәтәбез балаларны. Зур рәхмәт әйтәсем килә волонтерларга, экологларга, шушындый матур
мәҗлескә килгәннәр өчен. Урман хуҗалык хезмәткәрләре белән бер рәттән үсентеләрне экология һәм төзекләндерү департаменты вәкилләре, студентлар, шулай ук балалары белән килгән гаиләләр утырта. Катнашучыларның күбесе өчен мондый эшчәнлек табигатькә сакчыл караш өчен кыйммәтле дәрескә әйләнә. Сажать довольно-таки. Утыртканда шактый энергия сарыф ителә. Бүген спортзалга бармасак та ярый инде. Тирә-якта яшеллек булганда матур бит, табигать шундый матур бирде. Менә шундый матурлык илебездә, шәһәребездә, республикабызда күбрәк булсын өчен тырышабыз да инде. Это чтобы побольше было вот такой красоты в нашей стране, в нашем городе, в нашей республике. Лиза, Адель һәм София студентлар. Агачларны беренче тапкыр утырталар һәм моны ашыкмыйча гына эшлиләр. Бу эштә ашыгырга ярамый. Агач үсеп китә алсын һәм тамыр системасы яхшы булсын өчен дөрес утырту бик мөһим диялар. Адель отвечает за ямы. Давай, дай копай яму. Соответственно, потом я беру росточек и вставляю его вот сюда, до упора. Аннары тор, кырыч көрәк белән чыкырны каплап, төбен яхшылап таптылар. Мондый ярдәм районыбыз урманнарын саклауга һәм үстерүгә өлеш кертүен аңлау, канатландыра ди студентлар. Урманны саклыйк акциясе Әлмәт районында ел саен үткәрелә торган күркәм традициягә әйләнде. Оештыручылар билгеләп үткәнчә, ул урман торгызу буенча гамәли бурычларны хәл итүгә ярдәм итеп кенә калмый, ә төрле яшьтәге, төрле һөнәр ияләрен берләштерә. Җәмгыятьтә җаваплы экологик аң формалаштыра. Киләсе шундый утырту яз көне шушы урыннан 800 метр ераклыкта планлаштырыла. Файдалы эшкә теләгән һәркем кушыла ала. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шәлтәренә кереп, Луча Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгінгі чарылыштар шулар иде. Мин Алсынуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.